Менә шуннан да улларым, балаларым дип шатланып әйтерлекләре бармы? Шатланып әйтерлек бар, Аллаһка шөкер, чөнки беренчедән менә үзебезнеңчә татарча сөйләшәләр, татарча аралашабыз. Бу кичкенәдән алар белән гаиләдә шулай ук булды. Үзләренең юнәлешләре бар, үзләренең теләгән теләкләре бар, юллары бар. Теге әтияне кушканның нәшле бер әйбер, аларның менә үзләренең үзен булдырам дигән әйбер. Менә шушыны балаларга Анысы кадерлерәк. Анысы әлбәттә кадерле. Шуңа күрә мин бүген алар миңа таяна, киләчәктә менә без аларга таянырлык булсын дип шушындый тәрбия бирергә тырышабыз. Булабызсың шул карап куйгач, мин яшь чакта да шундый идем дигән теге. Мизгелләр. Минем яшьлек бит бу дип. Шагылайт әлбәттә, шагыла андый шагылышлар бар. Рүзәл, әтиеңнең нинди сыйфатларын үзеңә үрнәк итеп аласың? Аның күбесе уйламыйча да эшләнә дип аңлыйм мен аны. Әле башлап теге йөрүдән башлап, сөйләүгә кадәр күп тәрбия биргәндер әтидән алдым инде күбесен. Әтине Эшкә урналы булу иң кирәклесе шул. Аннан соң аларның шул булган. Әтине менә теге йолдыз итеп кенә түгел, шын әти итеп күрәсең бит инде син. Менә әти, ул кеше янында Рәсим Низамов, Татарстанның халык артисты. Өйдә ул нинди? Әти иде. Өйдә ул әти. Әйтинде мөмкинлеген бар, бөтенлеге сөйлә. Алар кире кайтасы бар. Әле тагын җырлашып алырга